إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, тәрбияләп итүче Аллаһы Субханаху ва Хак Тәгаләгә безнең истигъфарларыбыз, хәмед, сәнәләребез булса иде. Әгәр дә Аллаһ үзенең киң рәхмәте белән кемнедер туры юлга күндерсә, аны һичбер кем дә адаштыра алмас. Һәм шулай ук, әгәр дә Аллаһ Тәгалә үзенең гаделлеге белән кемнедер адаштырса, аны һичбер кем дә туры юлга күндерә алмас. Һәм шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк һәм Мухаммад бин Абдулла аның колы һәм илчесе саллаллаһу алейхи ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Аллаһның рәхмәте белән ошбу көнне, кояшлы көнне, җомга көнне без монда килә алдык. Аллаһка шөкер итәбез. Аллаһның рәхмәте белән утыра алабыз, тыңлый алабыз. Аллаһның рәхмәте белән без иманда, әлхәмдүлилләһ, кемдер, кемдер һаман адашып йөри. Аллаһ сакласын һәм килеп тә өметләник, Аллаһ Тәгалә безнең һәр адым өчен гөнаһларны кичереп, һәр адым өчен безгә әҗер-савапларны бирсен һәм инде киләчәктә дә шулай иманда, гыйбадәттә булып, мусульман булырга насыйп итсен. Амин. Әл-Хаким Мустадрак җыентыгында бер кыйсса килә. Мәдинә шәһәре йортларының берсендә үзенең иптәшләре белән Гомар бин Әл-Хаттаб радыяллаһу анху утыра икән. Утыра һәм үзенең дусларына мөрәҗәгать итә. Дусларым, хыялларыгызны сөйләгез әле миңа. Хыялларыгызны сөйләгез әле миңа дип, үзенең иптәшләренә, дусларына мөрәҗәгать итә. Һәм берсе торып әйтә: Мин шушы йорт алтын белән тулы булып, шул алтынны мин Аллаһ юлында сарыф итер идем, ди, садака биреп. Икенчесе, торып, үзенең хыялларын сөйли башлагач, мин ди, менә шул, шул йортны зөбәрҗәт, җәүһәр, ягъни бриллиант, ягъни алтын һәм или кебек асыл ташлар белән тулы булса, шуларны Аллаһ юлында туздырыр идем, ди. Аллаһ ризалыгы өчен, ди. Менә шундый теләкләрне белделәр аның дуслары, иптәшләре һәм Гомар радиаллаһу анху әйтә, тагын, тагын хыялланыгыз. Нинди теләкләрегез бар сезнең? Әмма ләкин беркем дә бүтән җавап бирми. Һәм берсе әйтә, Я Гомәр, үзең әйт, ди. Синең нинди хыялың, ди. Һәм ул нәрсә әйтә? Ә мин, ди, шушы йорт Абу Убайда бин Җаррах, Муаз бин Җәбәл, Сәлим кебек ирләр белән тулы булуын теләр идем, ди. Ирләр белән. Һәм шул шуларның ярдәме белән Аллаһ сүзен күтәрер идем, дип хыялланам, ди. Карагыз, җәмәгать. Ирләр белән. Ират чын ирләр. Кемнән соралар? Кемнәр соң алар чын ирләр? Байлыкка ирешә алганнарымы? Хакимлек таба алганнармы? Көчле, матур тәнлеләреме? Әллә оста матур телләреме? Юк, җәмәгать. Чын ирләр, алар Коръән ирләр, дип атаган кешеләрнең сыйфатларына ия туры килгән кешеләр. Коръәндә ир җенесендә булган кешеләр турында зукран ди диелә. Ә чын ирләр холкына ия булган кешеләрне Аллаһ Коръәндә риҗал, роҗул дип атаган. Бу сүз Коръәндә иллегә якын тапкыр кабатлана. Роҗул, риҗал. Коръәндә Аллаһ Тәгалә Әл-Әхзаб сүрәсендә 23 аятта әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Минәл муъминина риҗалун садаку ма ахадуллаһу алейһ." Мөэминнәрдә, ягъни мөэминнәр арасында Шундый ирләр бар, алар Аллаһ белән булган килешүләрен тугрылык белән алдамыйча үтәделәр, ди. Ягъни тугрылы, үз сүзендә тора торган ул ир. Раҗул дигән сүз, җәмәгать, ул риҗлун, аяк. Аяк дигән сүз, ягъни шул тамырыннан чыган. Һәм ягъни үз аягы белән йөри һәм җәмәгать физик ягыннан гына түгел, хәтта рухи ягыннан әйбит, ул үз-үзенә таяна, башка нәрсә ярдәменә мохтаҗ түгел, ул башкаларга салынып ятмый. Ир. Ул нык, актив, көчле шәхес. Карар кабул итә һәм шуны тормышка ашыру өчен үзенең бөтен тырышлыгын куя җәмәгать. Менә ул ир. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Борчылып әйтә. Валлаһи ди, валлаһи бу эшне, ягъни дәгъватны, ягъни Аллаһ сүзен кешегә җиткерү. Бу эшне ташлар өчен уң кулыма кояш, сул кулыма ай тоттырсалар да, җиңгәнче яки үлгәнче бу юлдан кире кайтмаячакмын, ди. Менә шундый вәгъдә бирде ул, әйбит. Пәйгамбәр саллаллаху ул вәгъдә бирде шундый. Валлахи дип әйтте ул. Һәм нәрсә? Диде, шул килешүне үтәп, әманәтне тапшырып, үзенең чын ир булуын исбатлап, бу дөньядан китте. Саллаллаху алейхи вәсәлләм. Һәм үзеннән соң дөньяны үзгәртә ала торган ирләрне тәрбияләп калдырды. Сахабаларны, радиаллаху анху. Менә бу дәлил. Ир кем ул? Рожул кем ул? Әйтте икән, һәм шул сүзендә тора. Аллаһны куркып, гамәлдә булып, изгелектә булып, тормышны алып бара торган кеше. Ир. Шуңа күрә эш, әлбәттә, тәндә түгел, тәндә, матурлыкта түгел, әйбит, йөрәктә. Эш изге гамәлдә һәм йөрәктә, җәмәгать. Хәтта ирлек олы яшьли булу белән дә түгел. Кемдер әйтер, мисал өчен, ир була булсын өчен монда возраст кирәк имеш, яшь кирәк дип әйтер кемдер. Юк, җәмәгать, кайбер кешеләр сакалы белән карт, йөрәге белән бала шикелле. Әй бит. Азга да сөенә, юкка барга көенә, башканыкын кемнеңдер тели, үзенекен бирми. Чыннан да сабый диярсең, әмма сакалы бар. Шуңа күрә әйтәм бит, әлбәттә, монда ир кеше ул яшь белән, возраст белән, әлбәттә, бәйләнми. Хәтта менә сезгә бер шундый бер гаҗәеп бер шундый мисал китерәм. Көннәрдән бер көнне Гомәр радиаллаһу анһу урамнан узганда, китеп барганда, бер төркем, бер төркем уйнап яткан балаларга очрый. Һәм аны күргәч, балалар бөтенесе нәрсә? Кача. Кем кая йөгереп китә. Әмма бер Абдулла бин Зубейр дигән бер бала инде яшь кала. Һәм Гомар радиаллаһу анһу әйтә, "Ә ник син качмыйсың? Бөтенесе качып бетте. Ник син калдың?" дип сорагач, ул әйтә, "Я әмирул мөминин, мин бит сезгә Сездән качарлык бернинди начар гамәл кылмадым, бернинди начарлык эшләмәдем. Юл да тар түгел, аны сезнең өчен киңәйтергә ихтыяҗ юк. Шуңа күрә калдым, ди. Карагыз, нинди үзе бәләкәй чактан нинди акыллы һәм кыю булып үсә, машалла. Шулай ук тагын бер шундый бер мисал китерәм. Бер яшь егет делегат булып, без беләбез, әй бит, делегацияләр бар, делегат булып, хәлифә Гомәр бин Абдул-Азизгә керә. Хәлифәгә керә бер яшь егет. Ул кергәндә аңа хәлифә әйтә: "Синең урынга олырак кешене керсен", ди. Егет каушап калмый. Нәрсә әйтә? Алдынлык яшь белән булса, падишаһ булыр өчен дә өммәттә синнән картырак кеше табылыр иде, ди. Шулай җавап бирә. Альхамдулилла. Менә монда да егет яшь булса да, альхамдулилла, акылы кыю һәм гаяр булган. Альхамдулилла. Менә ул бәләкәй чактан риҗәл, ир, ират сыйфатлары. Бәләкәй чактан тәрбияләнә җәмәгать. Шуңа күрә, әлбәттә, иң беренче без үзебез үзебезнең гаиләбездә иратмы? Мәхәлләдә, мәчеттә без иратмы? Эштә, гамәлдә, сәүдәдә үзебезне ничек тотабыз? Һәрберебезгә, һәрбер үзенә шундый сорау бирсен. Әмма әйдәгез әле динебез ислам буенча ир нинди булырга тиеш, шуны карап үтик әле. Без аларны Коръән ирләре дип атыйбыз. Коръән ирләре. Һәм шулай ук кайтабыз инде. Иң беренче, иң беренче төркемгә ул да булса шул үзенең сүзендә тору, үзенең вәгъдәдә тору. Әйтәбез бит, русча әйтәбез, мужское слово дип әйтәбез. По-мужски поговорили дип әйтәбез. Иратча сөйләштек. Кул кысыштык. Булды. Бер тапкыр әйттең, җитә. Ир кеше бер-берсен аңнарга тиеш. Ялынып, ничектер анда кыланып сөйләшергә тиеш түгел. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Ахзаб сүрәсендә 23 әйтә, Минәл мөминина риҗалун садаку ма ахаду Аллаһу алейхи. Мөминнәрдә шундый ирләр бар, алар Аллаһ белән булган килешүләрен тугрылык белән алдамыйча үтәләр. Һәм без сорау бирәбез үз-үзебезгә. Безнең Аллаһ белән нинди килешүебез бар? Ла илаһа иллаллаһ Мухаммаду Расулуллаһ килешүе. Аллаһ безне җәннәткә кертү өчен шушы сүзне әйтеп, без аның белән килүше төзедек. Без бу сүзне бозмыйбызмы? Без бу сүзнең тәэсирен киметмибезме? Бу сүзнең даирәсен таратмыйбызмы? Тормышыбызда лә илаһа иллаллаһ Мухаммаду Расулуллаһ буенча яшибезме? Нәфесен, нәфесебезне өстән куябызмы? Өстән куймыйбызмы? Шуңа күрә, әлбәттә, таухид һәм гакаид һәрберебезнең өстебездә иң беренче. Аллаһка буйсыну, Аллаһка биргән вәгъдәләрне үтәү. Икенчесе, дөнья никадәр кызыктырса, ничек кенә үзенә чакырса да, Коръән ирләре гафиллеккә төшми. Онытылмый. Бөтен нәрсәне ахирәт киңлегендә күрә, тар итеп күрми. Һәм Нур сүрәсендә 36 нчы һәм 37 нче аятларда Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим Фи буютин әзиналлаһу ан турфаа ва юзкара фиһа исмуху юсаббиху лаху фиһа бил удуви вал асал Риҗалун ла тулһиһим тиҗарату ва ла бәйъун ан зикриллаһ ва икамас салат ва итаиз зака юхафуна яуман татакаллабу фихил кулуб вал абсар. Аллаһ Тәгалә әйтә, исемен күтәрергә һәм искә алырга рөхсәт биргән мәчетләрдә кич вә көндез тәсбих әйтүче ирләр бар. Мәчеттә. Аларны сәүдә дә, сату да Аллаһны искә алудан, намаз укудан, зәкят бирүдән туктата алмый. Алар йөрәкләр һәм карашлар үзгәрү көннән куркалар, ягъни кыямәттән куркалар. Ягъни ират кеше ничек кенә дөнья белән мәшгуль булмаса, аның кәлебе, йөрәге нәрсә? Мәчет белән бәйле. Мәчет белән бәйле, мәчетләрдә булып, мәчетләр өчен тырышалар. Кем? Ирләр. Мәхәллә өчен. Кәрдәше өчен. Борчылалар. Тагын бер дәлил дип әйтәбез. Ул да булса гаҗәеп дип әйтергә була, чөнки чынлап та җәмәгать һәрберебезнең бар андый сыйфатлары. Һәрберебезнең бар шундый сәләтләре, әмма ләкин без аны бәлки белмибез. Ул Коръән ирләре берничә кешегә тора. Бер ир үзенең тырышлыгы белән, үзенең активлыгы белән күп кешене алыштырырга мөмкин. Гомр ибн Ас Гомәрдән ярдәм сорагач, Гомр ибн Ас Гомәр радиаллаһу анхудан ярдәм сорагач, Гомәр радиаллаһу анху аңа хат яза. Мин сиңа 4000 кеше җибәрдем. Һәр 1000 кеше өстенә үзе 1000 кешегә тоттырырлык ир куйдым. Зубайр, Микдад, Убада һәм Мәсләмә. Карагыз, җәмәгать. Дүрт кеше 4000 кеше тора. Дүрт кеше, 4000 кеше тора, субханалла. Гаҗәеп, һәрберебезнең бар шундый мөмкинчелек, шундый сыйфат, шундый сәләтләр. Һәрберебез без, бәлки, үзебез дә белмибез. Ни хәтле без динебез өчен, мәчетләребез өчен, мәхәллә өчен ни хәтле без файда китерә алабыз. Ни күпме кеше без алыштыра алабыз. Кайчакта 10 кеше белән сөйләшәсең, бернинди файда юк. Бер кеше килә дә 20 кешене эшләп китә. Әлхәмдулилла. Кайчакта борчыласың, субханалла. Кеше әз җыелды. 50 кеше эшләрдә эш мисал өчен, өч кеше килә дә эшләп китә. Аллаһ ризалыгы өчен. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бирә һәм Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вәсәлләм Бухари һәм Муслим җыентыгында килә шул хадис. Әйтә: "Иннаман насу кал ибилил мия. Ла такаду таҗиду фиха рахилан." Карагыз, ничек кызык. Нәрсә әйтә? Кешеләр ди, алар 100 дөя сыман ди. 100 дөя сыман. Һәм аларның арасында җигелә торган, ягъни утырып сәфәргә чыга торган әле 100 дөядән берсен дә бәлки таба алмассың ди. Ни кызганыч. Әмма ләкин бар шундый, әй бит, кешеләр, бар шундый дөяләр, дип беренче әйтик, алар 100 дөяне алыштыра. Һәм бар шундый шәхесләр, рожүлләр, алар 100 кешене алыштыралар. Шулай Коръән ирләре үз өсләренә авырлык күтәрергә әзер. Алар авырлыктан куркмыйлар. Һәм монда инде кыйса Муса алейхиссалам турында килә Коръәндә. Һәм шәһәрнең ерак җиреннән бер кеше ашыгып килә дә Мусага әйтә. Нәрсә әйтә? Я Муса, иннал мәләә я'тамируна бика лияктулука фахруҗ инни ләкә минас насихин. Сиңа каршы бер төркем килә, җыелган, сиңа чыгып китәргә киңәш бирәм, ди. Теге кеше. Ну, бу Коръәндә килә шундый кыйса. Ул вакытта инде Муса алейхиссалам үз өстенә бөтен җаваплылык алып, үз халкын, нәрсә, алар өчен борчылып, зур сәфәргә, ягъни чыгып китәләр. Һәм без беләбез, мисал өчен, хаҗга чыкканда бер җитәкче үз өстенә ала анда 40 кешене, 50 кешене. Һәм чыга хаҗга, алар өчен җаваплы, алар өчен борчыла, өйрәтә аларны. Аларны көйли хәтта. Аларның арасында карты да бар, аларның арасында теге зәгыйфы да бар. Әмма ләкин монда Муса алейхиссалам ничә меңле кешеләрне алып китә үзе белән. Авырлыкны куркмыйча һәм шул үзенең халкы өчен борчылып, аларны саклап калу борчылып алып китә аларны. Һәм инде җәмәгать һәр никах без аны әйтәбез. Һәр әти аны белә. Һәр ир, ягъни тормыш иптәш аны белә. Ар-риҗалу каввамуна аля нисаи. Бу инде бер правило дип әйтәбез. Бер кагыйдә дип әйтәбез без аны. Бима фаддалаллаху бa'духум аля бa'д ва бима анфаку мин амвалихим. Ягъни ирләр хатыннардан җаваплык һәм мәсьүлият буенча алда, ягъни өстен куелган. Шуңа күрә алар Аллаһ каршында җавап бирәләр. Монда туктасан, җәмәгать, монда озак сөйләргә була. Әмма иншалла һәрберебез аңлыйбыз, безнең өстебездә, безнең тормыш иптәшләребез, безнең өстебездә, безнең балаларыбыз, алар өчен без җавап бирәбез. Хатын ире өчен җавап бирми. Ир хатын өчен җавап бирә. Нәрсә ашый, ничек киенә, иминлек ягыннан, ризык тәэмин итү ягыннан ир кеше ул җаваплы. Ул гаиләсен борчыла. Киләчәген дә әлбәттә. Шуңа күрә менә әйтәм бит, шәһәребездә таркалу бик күбәйде. Хәтта безгә чыгалар ЗАГСтан һәм инде ничектер бездән ярдәм сорыйлар. Сез мәчеттә әзме күпме әйтегез инде. 3-5 ай яшиләр дә таркалалар. Бәлки сезне тыңлалар дип безгә мөрәҗәгать итәләр. Әмма ләкин без үзебез гаҗәпләнәбез, чөнки мөселман арасында да, сакаллы яулыклы кызлар арасында да таркалу бар, җәмәгать. Һәм без борчылабыз, субханалла, без никах үткәрәбез, никахларны укыйбыз. Тегесе дә намаз укый, Монысы да намаз укый. Машалла, нәрсә кирәк микән? Шуңа күрә әйтәм бит, ир-ат кеше ул үз өстенә җаваплык ала икән, ошбу кызны ала икән үзенең тормышына, әлбәттә, ул аның өчен җаваплы. Балалар өчен җаваплы. Шуңа күрә Аллаһ каршында ул җавап бирә. Бу бик җитди мәсьәлә. Аны аңнап никахлашалармы, аңнамыйчамы? Әмма ләкин бу шундый бер проблема дип әйтәбез, бар ул безнең арабызда. Шуңа күрә кеше әгәр дә җаваплык аңнаса, әлбәттә, ул игътибарын да күбрәк бирер иде. Ар-риҗалу каввамуна аля-ниса. Өстән җаваплы өстән теге диванда утырып бер кулда пульт, икенчедә телефон түгел инде, әлбәттә, җәмәгать. Өстән, ягъни гел борчыла. Баласы нинди тәрбия ала? Үзе Коръән укыганда баласы нәрсә эшли? Үзе үзенең гаиләсендә үзенең холыгы белән үрнәк күрсәтә. Ничек сөйләшә, аралаша тормыш иптәше белән. Җәмәгать вакыт бара. Әгәр дә без үзебезнең гаиләбезгә вакыт тапмасак, шайтан вакыт таба, җәмәгать. Шуңа күрә әйтәм бит, менә соңгы айда укытучылар белән очрашып, укучылар белән очрашып, инде күп шундый күңелсез нәрсәләр ишеткән бар, хәтта күргән бар, кайчан безнең балаларыбыз интернетка ябышып, әти-әнисенә авыр сүзләр әйтеп, хәтта сугышып, урамга чыкмыйлар, укымыйлар. Алла сакласын. Ә менә кичә булдым кадетский корпуста. Безне чакыралар, без шунда вагаз белән җөрибез. Һәм анда малайлар 9 һәм 10, 11, 15 яшьлек. Алар белән сөйләшер, алар авыз ачып тыңлап утыралар, беләсезме? Хәтта вагаздан соң миңа килеп, хәзрәт, сөйләшеп алырга ярыймы, юкмы дип, мин әйтәм, әйдәгез сөйләшеп алабыз дип, бер кабинет миңа бирделәр дә, мин тыңлый башладым. Беләсезме, берсе әйтә, хәзрәт, миңа бер дога өйрәт әле, ди. Минем әнием, минем әнием чирли, ди. Миңа бер дога өйрәт әле, ди. Карагыз. Бер бала әнисенә кул күтәрә, компьютер бирмәгән өчен. Икенче бала әйтә, өйрәт мине дога, ди. Шуңа күрә безгә нәрсә кирәк? Нидер хәсрәт беренче кичерергә кирәкме безгә? Алла сакласын. Шуңа күрә мин теге үзем теге гаҗәпләндем, әйтәм бит. Һәм алар күп. Алар дингә якын. Алар борчылалар. Ә кемдер Кемдер, Алла сакласын. Һәм шулай ук җәмәгать ир-ат кеше, әлбәттә, әйтәм бит. Ул уянганда Аллаһка шөкер итә. Аллаһ Тәгалә анарга көн бирде. Җаваплык бирде. Шуңа күрә ул иң беренче үзе өчен, үзенең намазлары өчен, үзенең гыйбадәт өчен борчыла. Үзенең гаиләсе өчен борчыла, балалар өчен. Һәм аңлый, киләчәк шундый бер көн, һәм җавап бирергә туры килер. Ничек җавап итерсең син? Шулай ук Аллаһ Тәгалә Әл-Мәидә сүрәсендә 23 аятта әйтә: "Кала раҗулани минәлләзина яхафуна ан'ама Аллаһу алейһима духулу алейһимул баб фа иза дахальтумуху фа иннакум галибун ва алаллахи фатаваккалу ин кунтум муъминин". Монда инде монда инде Аллаһ Тәгалә күрсәтә безгә Коръәндә ике ират турында. Аллаһ Тәгалә әйтә, әйтәләр ике ират, ике таквалы Аллаһны, Аллаһының ачуыннан куркучылар, шул таквалык аркасында Аллаһ икесенә бәрәкәт бирде. Һәм болар икесе әйтәләр, керегез капкалар аша һәм әзер булыгыз. Монда инде гаскәр турында, монда сугыш турында сүз бара. Һәм Аллаһ Тәгалә күрсәтә менә бу ике кешегә, таквалы кешегә, ират. Булганнарына Аллаһ Тәгалә көч бирә, хикмәт бирә, бәрәкәт бирә. Һәм инде алар киңәш бирәләр. Керегез капкалар аша һәм әзер булыгыз. Әгәр керсәгез, җиңүчеләрдән булырсыз һәм Аллаһка гына тапшырыгыз. Әйтәм бит, 50-гә якын ар-риҗәл, роҗул дигән сүзләр без Коръәндә табабыз һәм җәмәгать Коръәнне алып укыгыз, субханалла. Ну, гарәпчә укымыйсың, татарча укы. Урысча бар хәзер. Табыгыз. Кемсең без? Без нинди булырга тиеш? Мин инде аны иратларга әйтсәм дә, безне хатын-кызлар тыңлый. Һәм шул ук хатын-кызлар, алар да, алар, алар да балаларын тәрбияли. Алар да инде балаларына нәрсә әйтә, нинди киңәш бирә, ничек тәрбияли. Шуңа күрә нинди генә дөнья, нинди генә дөнья авыр булмасын, җәмәгать, әлбәттә, Аллаһка буйсынып, гыйбадәттә булып, тормыш иптәшләребезгә, балаларыбызга тәрбия биреп, иншаллаһ, һәрберебезгә Аллаһ субхана тәгалә бирсен мөмкинчелек, бирсен, бирсен иман, бирсен сәләт, гаиләләребез өчен, мәхәлләбез өчен, динебез өчен файдалы булырга. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.